Безне Аллаһ һидаятка күндергән, күңелләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган, Рамазан айын күңелләребез өчен, тәннәребез өчен шифа итеп яраткан Аллаһ Субханаһу ва Таалагә хәмд сана мактауларыбыз булса иде. Һидаят юлын, мәчет юлын, Рамазан юлын, намаз юлын таба алмаган булыр идек, әгәр дә Аллаһ Тәала күңелебезгә шушы һидаятны бирмәгән булса. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямга, аның әһле бәйтенә, сахабаларга, табигин, табгы табигиннарга, газиз булгар бабаларыбызга, бүгенге көнгә кадәр ислам динен күз нурларыннан да артыграк саклап безгә ирештергән газиз бабайларыбызга, әбиләребезгә, әтиләребезгә, әниләребезгә күңелләребезнең турынан чыккан рәхмәтләребез һәм дә дуаларыбыз булса иде. Гысылланып, тәһарәтләнеп, хушбуйлар сиртеп, гаиләсе белән хәерләшеп, Аллаһның шушы мөбарәк мәчеткә, Аллаһның йортына, күркәм мәчеткә килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мөбарәк булсын гаитләребез. Аллаһ Субханаһу ва Тааля тоткан уразаларыбызны, кылган гыйбадәтләребезне, укыган тарих намазларыбызны, кылдырган ифтарларыбызны, биргән хәйр садақатларыбызны, фитраларыбызны, закатларыбызны кабуллардан кылсын. Күңелләребездә нинди изге теләк, изге ният булган булса, шушы теләкләребезгә һәм муратларыбызга Аллаһ Тәала кылган гыйбадәтләребез бәрәкәтендә ирешергә насыйп этсен. Тоткан уразаларыбыз Аллаһ хузурында кабул булсын. Тоткан уразаларыбыз бәрәкәтендә Аллаһ Субханаһу ва Тааля бәндәчелек белән кылган гынах хаталарыбыздан арынырга, Аллаһның вәгъдә иткән җәннәтләренә ирешергә Аллаһ насыйп этсен. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her biriniz işittiniz bu hadisini. Күп мәртәбәле ишеттегез, ләкин тирәнрәк әгәр дә уйласак, кемдә кем Рамазан айында ураза тотса, иманан ва ихтисабан, шин ихлас белән, иман белән һәм Аллаһның рәхмәтен өмет итеп, кемнеңдер мактавын өмет итеп түгел, күршем тотам, мин дә тотам, әни кушты шуның өчен тотам, гадәткә кергән инде ул, мин дә шуның өчен тотам. Туктале, бәлки бер 4-5 кило вес ташламасмы микән, җиңеләймәсме микән дип төрле фикерләр белән, ниятләр белән тотабыз. Ләкин Пәйгамбәрбез әйтте, иманан ва ихтисабан, ихлас белән, иман белән һәм Аллаһ Тәаланың рәхмәтен өмет итеп Рамазан айында ураза тотса, гуфира лаху ма тақаддама мин замбих. Шушы айга кадәр булган гынахларын Аллаһ Тәала үзеннән үзе юк итә. Яңа анадан туган бала шикелле гынахсыз була. Карагыз, җәмәгать, бер генә әйбер, бер генә сүзебез: Рабби гфирли, и Раббым, минем гынахларымны гафу ит. Раббана гфир лана, и Раббым, безнең гынахларыбызны гафу ит дигән бер генә дуа Аллаһ каршында кабул булса да, урысча әйтмешли, стоит того. Аллаһ каршына иншааллах гынахсыз киләбез. Ас-салаватул хамсу вал джум'ату иля джум'a ва рамадану иля рамадана мукаффиратун лима байнахун иза ижтунибатил кабаир дип Пәйгамбәрбез. 5 вакыт намаз аралары, җомга белән җомга арасы, Рамазан белән Рамазан арасы, бәндә әгәр дә олы гынахлардан, большие грехи, олы гынахлардан әгәр дә бәндә саклана торган булса, шушы намаз араларында, җомга араларында һәм Рамазан араларындагы булган гынахларны Аллаһ Тәала ярлыкый, гафу итә. Кемнеңдер каршысына барасы юк, кемгәдер акча биреп, минем өчен дуа кыл әле, минем гынахларым күп, ярлыкасын Аллаһ Тәала дип кемнәндер сорасы юк. Башка милләттәге кешеләр отпускай, сынок, тебе грехи дип әйтәсе юк. Аллаһдан турыдан-туры сорыйбыз. Кайчан? Намаз укыганнан соң, ураза тотканнан соң, закатыбызны бергәннән соң Аллаһ Тәаладан сорыйбыз да, Аллаһ Тәала безне турыдан-туры иншааллах кабул итә. Чөнки Рамазан ае турында сөйләгән вакытта Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ва иза саалака ибади анни фа инни қариб, уҗибу дәгъвата ад-да'i иза да'ан, фальястаҗибу ли вал ю'мину би ла'аллахум яршудун." Кайбер вакытны шикләнәбез, немножко сомневаемся. Туктале, намаз укыдым, ураза тоттым, изгелекләр эшләдем, закатымны бирдем, туганнарымның хәлләрен белдем, апа-сеңелләргә бардым, тигене эшләдем, моны эшләдем.
Бәндә Аллаһ Тәала күреп тора микән мине, ишетә микән минем дуаларымны дип кайбер вакытның күңелебезгә килә. Бу табигый хәл, естественно. Кайбер вакытны эшебезне күрсәтәсебез килә, ләкин Аллаһ Субханаһу ва Тәала белә. Ва иза саалака ибади анни фа инни қариб. Аллаһ Тәала әйтә, мин кылыма, үземнең кылыма мин бик якын. Муен тамырына караганда да якынрак. Уҗибу даъвата да'i иза даъан. Кылым әгәр дә ихлас белән сораса, 17 сәгать, 18 сәгать ураза тотканнан соң, бызык сүзләрдән, гайбәттән, кирәкмәгән бахтаннардан сакланганнан соң, авыз ачырга 1-2 минут калга, Аллаһ Тәаләдән сорыйбыз: "И Раббым, кабул ит." Астагфируллаһ. Салам бирәбез дә астагфируллаһ дибез. Изгелек эшлибез дә: "И Раббым, тәкәбберлек кертмәсәң иде, мактану кертмәсәң иде, рия кертмәсәң иде" дип Аллаһ Тәаләдән сорыйбыз да, һәм түбәнчелек белән сораганны Аллаһ Тәалә кабул итә. Фа инни қариб уҗибу даъвата да'i иза даъан. Сырагыз гына. Сырагыз, тәкәбберләнмәгез. Кайбер вакытны я не люблю просить. Не проси, син кешедән сорамыйсың, син хуҗадан сорамыйсың, син президенттан, мөфтидән сорамыйсың, кемнән сорыйсың? Шушы хуҗаларны да яраткан, бөтенебезне дөньяга китергән, бөтенебезне яраткан һәм дә дөньядан безне ала торган Аллаһ Тәаләдән сорыйбыз. Ул бирсә, санап бирми, ул бирсә күп итеп бирә, бигрәк тә менә шушы бәрәкәтле ай Рамазан аенда. Үтте дә китте Рамазан айы. Субханаллах. Ничек итеп тотырбыз икән? Җәйләр хәзер иссе булыр, язлар иссе булыр, көннәр ызынайды, төннәр кыскарды. Ничек итеп тотырбыз дисәк, әлхәмдүлиллаһ, ничек итеп башлаганыбызны да сизмәдек, инде аның актыгы килеп тә җитте. Атнасы да үтә, айы да үтә, елы да үтә, гомер дә үтә. Ураза тотып та үтә, ураза тотмыйча да үтә. Әлхәмдүлиллаһ. Инде генә менә шушы шатлыкка ирешәбез дигән вакытта җумһуриятыбызда нинди куркыныч бер вакыйга булды. Нинди бер хәсрәт булды, нинди бер дәһшәт булды. Ләкин аның турында да иншаллаһ кайтырбыз. Вагызга хәзерләгән вакытта ярты сәгатьтә бәндәгә нәрсә генә ишеттерим икән, нәрсә генә сөйлим икән, чөнки кайбер вакытны гаиттә ел буе килмәгән кешеләр дә килә. Мәгълүм инде, җомга көнне вагызларны ишетәсез. Бүгенге көндә телеграмнан булсын, WhatsApp'тан булсын, башка төрле чаралардан булсын, тигеннән вагыз килә, моннан хутба килә, моннан тәбрик килә, моннан перевод, монда мәгънәсе. Кайбер вакытны информация артык була, укымыйбыз да, карамыйбыз да. Укымыйча гына дусларыбызга җибәрәбез, ул да укымый. Әз булсын ул, әз булсын. Аңлашылышлы булсын, һәм шулык вакытта мәгънәле һәм тәэсирле булсын. Урыс әйтмешли, пусть yok нет, менә монда. Шуның өчен дә бүген шушы вакыйгаларга да каратып, үзебезнең балаларыбызга тәрбия йөзеннән дә каратып, мин бүген Лукман Хаким хакында һәм аның Коръәндәге булган урыны хакында сөйләмәкче булам. Лукман Хаким хикмәт иясе. Пәйгамбәр түгел. Пәйгамбәр булмаса да, хәтта пәйгамбәр булмаса да, Аллаһ Тәала Коръәндә нинди Суратул Лукман бар. Сурату Муса юк. Сурату Иса юк. Әмма ләкин Лукман Хаким пәйгамбәр булмаса да, Аллаһ Тәала ул затка бер сурәне багышлады. Исме. Лукман Хаким бер хикмәтле кеше була. Хикмәт нәрсә ул? Хикмәт ул мудрость дигән сүз. Кайбер кеше гыйлем ала, институтлар бетерә, университетлар бетерә, әллә нинди тагы кушымча дәресләр ала, әллә нинди специальностьлар ала, ләкин хикмәт булмый. Хикмәте юк, кеше белән муамаласы юк, тупас, купал, сөйләшә алмый, Аллаһка шөкранә кылмый, хатынына рәҗитә, балаларына тәрбия бирмей. Күпме генә ул галим булса да, күпме генә ул укыган булса да, аның тупаслыгы кешеләрне үзеннән җараклата. Лукман Хаким шундый бер хикмәтле зат иде. Әйе. Хәтта кыл булганда да ул бер вакыйгасы булды аның. Барыбызга да исезгә төшәсем килә. Шуның хуҗасы ул Раб, аның хуҗасы әйтә: "Лукман, миңа сарык шал. Һәм сарыктан ике агзасын миңа китер. Иң тәмне, иң ләззәтле, иң файдалы әйберне миңа китерде." Сарыкны шала да нәрсәне китерә?
Телне һәм җирәген, язык и сердце баранның. Яхшы? Бераз вакыт үтә, шул кылына әйтә, хәзер шарыкны сал, тагы шарыкны чал, миңа тагы иң кабахат, иң авыр, иң күңелсез нәрсәне китер. Тагы да җирәкне китерә һәм телне китерә. Туктале, син бит теге вакытны миңа җирәкне һәм телне китергән идең, иң яхшы, иң ләззәтле, иң татлы әйбер дип китергән идең. Ә хәзер китерәсең шул ук җирәкне, шул ук телне, иң кабахат, иң начар дип әйтте. Әйе. Әгәр дә шушы тел белән күңел ләззәтле булса, күркәм булса, йомшак булса, ул вакытны иң тәмле әйбер шул була. Нәкъ шулай ук шул күңел белән тел кабахат булса, яман сүз сөйли торган булса, яман фикерләр уйлый торган булса, иң яман булган агза шушы тел белән күңел. Карагыз, хикмәт. Просто казалось бы. А все генеральное, простое дигән шикелле, шуның өчен мөхтәрәм җәмәгать, телебезне сакларга кирәк һәм күңелебезне Аллаһыга йомшатырга кирәк. Шушы Луқман Хаким үзенең улына, кечкенә генә улына, Бунайя дигән сүз, ул арабча белгән кешеләр беләләр. Ибни ул улым дигән сүз. Бунайя дигән сүз, ул уменьшительное, то есть кичкенә балага, ничә яшьтер? 5 яшьме аңар, 6 яшьме, 10 яшьме, үзенең улына Луқман Хаким вагасили. Без бүген үзебезнең улыбызга, кызларыбызга утыртып, 5 яшьлек, 10 яшьлек балаларыбызга утыртып вагасиләргә вакытыбыз бармы? Кызганычка каршы бик әз. Бүген тикшереп караганнар, әтиләре үзләренең балалары белән, әйдәле улым, ни хәлләр анда синең, ничек мәктәбең, ничек анда тренировкаң, ничек анда фәлән. Көненә 8-9 минут кына сөйләшә икән балалары белән. Уртача әти 24 сәгатьнең калганы кая? Соцсетьтә, айфонда, гаджетта, башка нәрсәгә, шуларны тәрбияли бызыклыкка. Луқман Хаким үзенең улына әйтә. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Ва лaqad атайна Луқмана хикма ан яшкур лиллаһи ва ман яшкуру фа иннама яшкуру ли нафсиhi ва ман кафара фа инналлаһа ганиюн хамид." Шушы Аллаһ Субхана ва Тәгалә иң беренче Луқман Хакимгә нәрсә ди? Ан яшкур лиллаһ. Аллаһга шөкранә кыл. Благодари Всевышнего. Һәрбер эштә нинди генә хәле бездә булса да, Баймы без, ярлымы без, сәламәтме без, авырганмы без, һәр вакыт нишләргә кирәк? Әлхәмдүлиллаһ дип шөкранә кылырга кирәк. Бездән дә авыррак кешеләр бар. Бездән дә начар хәлдәге кешеләр бар. Пәйгамбәрбез әйтте, мөэминнең эше гаҗәп диде. Мөэминнең эше гаҗәп. Әгәр дә бер шатлык килә икән, мәртәбә килә икән, шуңар шөкранә кыла да әҗерле саваплы була. Bir кайгы хәсрәт килә икән, мәшәкать килә икән, югалту килә икән, шуңар сабыр итә дә әҗерле саваплы була. Шуның өчен мөхтәрәм газиз кардәшләрем, нинди генә хәлдә булса да, шушы Луқман Хакимгә Аллаһ Тәгалә ан яшкур лиллаһ ва ман яшкур фа иннама яшкуру ли нафсиhi. Кемдә кем Аллаһ Тәгаләгә шөкранә кылса, ул үзенә файдага эшли. Зарланырга кирәкми, зарланып, жаловаться итеп, бернинди файда тапмыйбыз. Шөкранә кылсак, авыр булса да әлхәмдүлиллаһ дип әйтсәк, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва ин шакартум ла азиданнакум ва ин кафартум инна газаби ла шадид. Мин биргән нигъмәтләргә шөкранә кылсагыз, мин сезгә арттырырмын нигъмәтемне, бәрәкәтемне. Әгәр дә юк дисәгез, начар яшибез дисәгез, минем газабым бик каты. Әлхәмдүлиллаһ дигән сайын Аллаһ Тәгалә арттыра. Ва ман кафара фа инналлаһа ганиюн хамид. Әгәр дә кемдә күфрлек кылса, кемдә кем Аллаһ Тәгаләгә урысча әйтмешли неблагодарный булса, Аллаһ Тәгалә бай. Аллаһ Тәгаләнеке кимими. Аллаһ Тәгалә бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Бөтенебез дә бергәләшеп, иншаллаһ, җәннәткә кирип китсәк тә, Аллаһ Тәгаләгә бернинди файда китермибез. Аллаһ сакласын, бөтенебез дә җәһәннәмгә сирелсәк тә, Аллаһ Тәгаләгә бернинди зарар китермибез. Карагыз, Аллаһ мохтаҗ түгел. Он не нуждается ни в чем, он достахвальный. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله. Нәрсә ди улына? Улым, бай бул дип әйтми. Менә моны аша дип әйтми.
әйбәтләп английскийны иран дип әйтми. Анда менә үскәч зур кеше булырсың дип әйтми. Нәрсә ди? Ла тушрик билләх. Аллаһка ширк катмагыз. Аллаһ Тәгаләнең дусты бар, Аллаһ Тәгаләнең шириге бар, Аллаһ Тәгаләнең иптәше бар дип әйтмәгез. Не приобщай к Аллаху товарищи. Иң зур гынах, иң зур гынах. Үтергә караганда да Аллаһ юк дип әйтү һәм Аллаһ Тәгаләнең дуслары бар, Аллаһ Тәгалә фтрөхлицсық мәнтигләй булай дип әйтү. Аллаһ бер. Аллаһ Тәгалә мәңгелек. Аллаһ Субхана ва Тәгалә һич кемнән тумады, һич кемне тудырмады. Аңар тиң булган бер нинди зат юк, нет ему равных. Шушы баласына әйтә, бер кашан да ширк катма. Инна ширка ла зулмун газим. Шушы ширк кату, Аллаһ Тәгаләгә иптәш әйтү, ул бөтен гынахларның да иң зуры диде. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وحنا على وحن. Қарағыз жамағат, Аллаһ Тәгаләгә ширк катмагыз дип Аллаһ турында әйтте. Һәм Аллаһ Тәгаләдән соң нәрсә ди? ووصينا الإنسان بوالديه. Әти-әниегезгә изгелек кылыгыз. Аллаһ Тәгаләдән соң әти-әнигә изгелек кылыгыз. Бер хадис бар, әгәр дә бәндәгә, кешегә гыйбадат кылырга булса, если можно было поклоняться человеку, нәрсә дип әйтте? Ул вакытны ир кешегә, анасына гыйбадат кылырга әйтер идем. А хатын кызга иренә, мужчине матери поклоняться, а женщине мужу поклоняться дип әйтер идем. Ләкин бездә андый юк. Кешегә без гыйбадат кылмыйбыз, без Аллаһ Тәгаләгә генә гыйбадат кылабыз. Шуның өчен Аллаһ Тәгаләдән соң кем бара? Әти-әни. Әти-әни, исәннәр икән алар, әлхәмдүлилләһ, кадерен белик. Үлгәннәр икән, ул вакытны да истебездән бурыч төшми. Ул вакытны аларны Раббирхамһума кама раббаяни сагира. И Раббым, әти-әниләрем ничек итеп кичкенә вакытта минем пычрагымны чистартканнар иде, мине авырлык белән тудырганнар иде, тәрбияләгәннәр иде. Инде аларның рухларын шат кылсаң иде, аларның гынахларын ярлыкасаң иде дип без сорарга тиешле булабыз, җәмәгать. Вахнан галя вахнин. Чөнки аналарыбыз безнең вахнан галя вахнин дигән сүз бер авырлыктан икенче авырлыкны үзләренең үткәреп безне тәрбияләр. Из одной трудности в другая трудность. Башта токсикоз, аннан соң сөякләре үсә баланың, тырнаклары үсә, монда витамин җитми, монда нәрсәләр җитми. Шушы матур гына, шибәр генә кыз әни була һәм дә тесләрен үзгәртә. Кәкрәя, бөкрәя, авырта, кыса, бер авырлыктан икенче авырлыкка безне әниләребез күтәрәләр. Бер кеше, я Расулуллах, мин әниемне истемә утыртып, күтәреп, хаҗ кылдырдым. Мин әниемнең бурычын үтәдемме? Дигән вакытта, юк, аның бер толгагында. Роды, во время родов что бывает приступы? Менә бу схватки. Менә бу бер схваткасында кайтара алмадың диде. Шуның өчен мөхтәрәм җәмәгать, бик бәхетле кеше бүген кемнең әти-әнисе исән. Инде әти-әниләребез дөньядан үттеләр икән, аларга дуга кылырга һәм әти-әниләребезнең абыйлары бар, апалары бар, сеңгелләре бар. Аларның барып хәлләрен белсәк, әти-әниләребезнең хәлләрен белгән шикелле булабыз. وإن جاهداك على أن تشرك بشيء ما ليس لك به علم فلا تطيعهما. Әгәр дә әти-әниләрегез сезне мәчеткә барма, намаз укыма, ураза тотма дип әйтәләр икән, менә монда аларга буйсыну юк. Вот здесь мы не обязаны, не должны им подчиняться. Но әгәр дә алар аны әйтмиләр икән, но үзләре дә әле намазда түгел икән, юк, син намаз укымыйсың, мин шуның өчен синең белән яшәмим дип чыгып китәргә түгел. وصاحبهما في الدنيا مغروفا. Шушы әти-әниләрегез әгәр дә сезне намаздан тыймыйлар икән, диннән җыраклаштырмыйлар икән, алар белән яшәгез. Бүгенге көндә бик күп яшьләр дингә бастылар. Кайбер урыслар яки шуашлар, башка милләттәге кешеләр исламга керделәр да әти-әниләрен җыраклаштыралар. Дөрес түгел. Нинди генә анда әти-әнисе булса да, нинди генә милләттә булса да, мин мөселман булдым, инде хәзер намаз укыйм, вот не молитесь, поэтому я отторгаю вас, дип әйтсәк, Алла сакласын, намазы да кабул булмый.
Нинди генә булса да әти-әнисен хөрмәт итәргә, ва сахибухума фид дунья магруфа, дөньяда аларга изгелекләрен эшлә. Ләкин әгәр дә начарлыкка тартса, аракы ич дисә, зина кыл дисә, намазга барма дисә, анда уже подчинение юк, анда буйсынмыйсың. يا بني إنك إن تكن مثقال حبة في خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. Qarağız, Allah Teala'ga şirk katma dedi. Allah Teala'nın sıfatlarını aytdı. Allah Teala'ga nişik muamele kılırga iretti. Atiyenlerine muamele kılırga iretti Luqman Hakim balasına. Hem nesedi? İyi oğlum. İyi oğlum. Eğer de garşitsi ırlığı kadar zirno, garşişne zirno. Mene bakşada oturtabız bit kayı uğraqtına жерде удобрение болсын, минераллар болсын. Маленький, кішкене генә зерно. Менә шушы кішкене генә горчица ырлыгы кадәр генә бер эш булса, бер әйбер булса, бер качырылган бер әйбер булса, кая гына булса да, ул тау тишегендәме, ул каядыр сахрадамы, каядыр шүлдәме, шушы горчица югалмый бер качанда. Ягъни нинди генә эш эшләгән булсаң, яхшылыкмы, начарлыкмы эшләгән булсаң, кая гына булсаң да Аллаһ Тәала аны онытмый. Җирдәме ул, күктәме ул, судамы. Без уйлыйбыз, время прошло, наверное, забыли. Да, люди забыли. Может, даже простили. Аллах онытмады. Менә шуның өчен ниндидер бызыклыкларыбыз булса, без белгән, белмәгән гөнаһларыбыз булса, менә шушы Рамазан аны чистарта, мөхтәрәм җәмәгать. Инна Аллаһ латифул хабир. Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне белүче һәм йомшак, добрый дигән сүз. Аллаһ Тәгалә безгә начарлык теләми. Аллаһның ар-Рахман, ар-Рахим, милостивый, милосердный, мәрхәмәтле, шәфкатьле. Аллаһ Тәгаләнең бик күп яхшы сыйфатлары. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең зунтиқам, Аллаһ Тәгаләнең тагы да үч ала торган, безгә газап бирә торган сыйфатлары да бар. Ләкин ул безгә булмаса иде аның сыйфатлары. Я бунайя أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من غزم الأمور. Qaralı, nəşlədi, ani turunda silədi. Nigine bir iş işləsən də Allah Teala görüb tura bildi, balalarga aytsak, о, сынок, о, дочка, что бы ты ни делал, что бы ты ни делала, Всевышний Аллах видит, поэтому даже если ты одна, то второй Всевышний рядом. И если вас двое, то третий Всевышний рядом. Әгәр дә сез эш кешегез булса, дүртенчесе Аллах һәр вакыт күреп тора бит дип, балаларыбызга кичкенәдән өйрәтсәк, ул бала бозыклык эшлиме? Юк. Аллах видетте. Бог видетте. Хәзер насади, я бунайя акимис салата. И улым, намазыңны укы. Балага. Biz aytamiz, to'xtali 16 yosh bo'lsin, to'xtali 20 yosh bo'lsin, to'xtali pensiyaga chiqing, to'xtali. G'allimu Sabiya ibn Sabghin va dribuhu ibn 10. Kichkina vaqtda 7 yoshga qatlik balag'izni namozga o'rgatigiz. 7 yoshga qatlik balag'izni namozga o'rgatigiz. O'ng qo'lin so'l qo'lidan ayira boshlagach, где левый, где правый, когда начнет уже определять, o'rgatigiz namozga. Әле аңар фарыз түгел. Әле ул совершеннолетиега, балагатка erishmadi. Ama lakin balag'atga erisha 12da, 13da, 14da, mana 12, 14 bo'lgancha 7 yoshda balag'izni o'rgatigiz, namozga o'rgatigiz. Oling'iz o'zingiz bilan jumg'alarga, oling'iz o'zingiz bilan masjidlarga, majlislarga oling'iz. Ular ko'ralar, eshitalar. Bugun angar 10 yosh bo'lsa, 10 yildan so'ng angar 20 yosh bo'la. Ular o'zlarining bolalarına shuni o'rgata turgan bo'lalar. Были времена, папа меня водил в мечеть deb, anarsin aniqlarına сөйлей turgan bo'lalar. Aqimис сала, namaz. Namaz bulmasa başka нәрсә юк, җәмәгать. Күп меңнә мин мусулман, күп меңнә мин динле, күп меңнә мин ихласлы, хәтта ураза тотам, курбан чалдым, 5 тапкыр хаҗга булдым дип йөрсәң дә, намаз булмаса буш. Иң беренче иманнан соң нәрсә? Намаз. Аввалу ма юхасабу бихи ал-абду яума ал-қиямати ас-сала. فمن صلح صلح سائر عمله فمن فسد فسد سائر عمله. Кыямат көнендә иң беренче Аллаһ Тәала сорар икән нәрсәне? Иманны. Ла илаха иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ. Иманнан соң нәрсәне сорар? Мәчет салдыңмы дип сорамас. Ураза тоттыңмы дип сорамас. Намаз укыдыңмы? Чөнки намаз икенче. Намаз диннең терәге. Опора религии намаз.
Кім намазны тұрғызды екен, ол динні тұрғызды. Кім намазны ташлады екен, ол динні ташлады деп Пейғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Ақимис салата. Намаз оқы, олым намаз оқы. Ваъмур бил мағруфи. Намаздан соң Аллах Тәала насади ваъмур бил мағруфи. Кішіні изгілікке үнді. Призывай совершать одобряемые. Өзіңіне түгел, қай бір уақытта айтамыз, че он не мой сынок, а че он племянник, пускай отец скажет. А не сейтсін, меңа настал, никакого отношения не имеет. Йоқ, жамағат. Мен ра'a минкум мункаран фалюғайируху биядихи, фаин лам ястатиғ фабилисанихи, фаин лам ястатиғ фабиқалбихи, вадалика адғафул иман деді Пейғамбарымыз. Бір кішіде әгерде бұзықлық көрсең, қолыңна тұт. Ярамай мұны іштарға деп айт. Шушы мәңгі істе қалатығының қолынан тұтсаң, қаралы, действительно. Қолыңна тұт да айт, ярамай ішләмә мұны. Әзірек керек екен жұмшақ жеріне де сұқсан бола, неге мұны ұштадың деп. Тәрбие. Әгер де қол білен тұтырға қорықсаң, ялсаң, оңайсызлансаң, нәрсе? Тіл біле айт. Ярамай бұл, харам бұл, бұл ішлерге ярамай. Әгер де енді тіл білен де айтырға қорықсаң, қол білен де сұғырға, яки анда тұтырға қорықсаң, фабиқалбихи, көңілің білен риза болма бұл ішке. وذلك أضعف الإيمان. Көңілің білен гына риза болмау, ол иманның зағифлігі. Просто ты испытываешь, сынысың да, потом барып қатының айтасың, мына тігі баланы көрдім, тігілі айтты, бұл айт, керек ме? Көрдің екен, айт, ярамай. Дұрыс оқымайсың намазыңны, мына бұл тәртіпті бол, мына мұнда пішірақың ташлама, мына шушы нәрсе болмаған үшін, мына тігі 19 яшлық егет, не Алладан қорқу жоқ, не кішіні хырмат ету жоқ, Алла, не ұқтышы хырмат ету жоқ, не қаннан қорқу жоқ. 19 яшта, яры енді 49 яшта болса, түрмеде отырып шыққан болса, бір хәл. 19 яшта, әгерде ол бала намазлы болса, динні болса, әтияр аныңар әмір бил мағруф, нахи ғанил мүнкар, әгерде иреткен болса, рази оларын ішлер еді. أقيم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك. منه واصبر على ما أصابك. Ниндегіне хәлге болсаң да, нәрсеге нәрсеңе ауырлық десе де, нәрсте? Исбир. Сабыр ет. Сабырлықның түбі саф алтын дейлер. Ас-сабру ахирухул жанна. Сабырлықның түбі нәрсе? Ахыры жәннәт. Пейғамбарлар нинде ауырлықлар көргеннер. Сахабалар нинде ауырлықлар көргеннер. Неше кетіп динні бізге таратқаннар, ата-бабаларыбыз Иван Грозный вақытында өліп шаһид болып кеткеннер, меңлеген кішілер қан төккеннер. Біз не ішлейміз бүгін? Мерседесқа отырабыз да мәшітке келеміз. Рахатланып сахарда тарихта, әлемде тарихта да жықлап отырабыз. Біз нендей ауырлық көргенбіз? Дин үшін нәрсе ішлегенбіз? Әзгіне бір сада бір ауырлық болса, чихайта башласаң, ой, мен ауыртам, мәшітке бармын тігілей бұлай. Субханаллах. وذلك من غزم الأمور. لكن кішіні изгілікке үндәу, бұздықлықтан тыю, һәм келген ауырлықларға сабыр ету, инна залика мин газмил умур. В этих делах мы должны проявлять решимость, решительность. Бұлайғына қалдырға түгел, тұрышырға керек, жықларға түгел, уянырға керек. Бітін кіші жықлаған вақытта тұрып, икарикияғат оқырға керек. Балаларны жәллим, пускай спит түгел, тұр айда оқы намаз вақты жетті. Соңынан ол сиңа айта тұран бола, рахмат деп. Орыстың бір поговорка да бар бет. Надо в детстве детям говорить про Бога, чтобы потом в старости Богу не говорить о детях. А бүгінгі күнде біз балаларымыздың турында зарланабыз. Балалам тәртіпсіз, наркоман, сөзіні тыңдамай, тігілі айтмай. Міне шушы ішлеріні ішледік ме? Лұқман Хаким өзінің баласына айтқан ішлеріні. ولا تصغر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. Кішілерден ес чукмагыз. Не отворачивайтесь от людей. Не делайте кислыми свои лица. Улыбайтесь людям. Кішіге елмайығыз, кілігіз, шытық езлеріңізді кішіге көрсетмәгіз. Матур етіп үндәшігіз, сәлам алейкум деп келігіз, елмайығыз. Шынки ақша бермесең де, кішіге елмаю, улыбка в лицо брата, это есть милостина. Қардашыңның, мұсылман қардашының
Мұсылман болмаса да көршің ме, ол шуаш ма, кім ме, елмайсаң, ол саңа башқаша қарай. Әгер өзіңні шықсаң, ол вақытны бұрсаң, қараңғылансаң, чернее тучи болсаң, ол бұрылада кете. Ислам не такой должен быть. Мусульмане не так должны быть деп, алар да айыралар. Инна Аллаха ла юхиббу кулля мухталин фахур. Аллах Тағала тәкәббір кішілеріні яратмай. Әллә ничек жүрген вақытта да, сөйлеген вақытта да, сенің жүрулерің де, хамда сөйлеулерің де орташа болсын. Вақсид фи машика, вағдуд ан саутика, инна анкарал асват иля саутил хамир. Міне таға, ступай размеренный поступью. Жүрген вақытта да артық тез да барма, бітіней артта да қалма. Сөйлеген вақытта да бек артық қышқырма, һәм бітіней пыш-пыш келіп кіші ешітмәстік етіп, кішіні интіктерме. Сөйлеген сөзлеріңді ашық болсын, жүрген жерлеріңді, жүрген аяқларыңда, адымларыңда көркем болсын. Әлі қайын көріп тұрсынар, вот мұсылманин идет, вот ана мұсылманка, вот они как должны быть деп, башқа милләттегі кішілерді бізге қарап сықлансынlar. Аллах Тәала тәкәббір бәндәләрні яратмай. Тәкәббірлік ол Аллахның сифаты. Аллах Тәала хадисі құдусында айтты, тәкәббірлік ол менің киімім де. Кімді меннен ол киімні салдырса, қиямет күнінде аны ғазаплармын деді. Высокомерие никогда к хорошему не приводит. Көп меңіне түбән болсақ, көп меңіне сәждә қылып Аллах Тәалаға яқын болсақ, шул қадар Аллах Тәала біздің дәрәжәбізні көтәрә. Көп меңіне тәкәббірлік болып жүрсек, Алла сақласын. Бүгін сен хожа, ертеге хожа түгел. Бүгін сен бай, ертеге ярлы. Бүгін сен сәлемет, ертеге ауру. Қая бара сенің тәкәббірлігің? Файда етті ме? Файда етмей бір қашында. Шуның үшін мұхтарам азиз қадәшләрім, міне шушы вақиғаға қайтам. Аллах субхана ва тағала фәрештәләріне айтыр екен. Аллах субхана ва тағала фәрештәләріне айтыр екен, бір кішінің баласы өлсе. Міне өлді. Ниша 7-8 бала өлді. Мұсылмандар. Аларны әтиәнелері тәрбиеледі, 13-14 яшқа хатик тәрбиеледі де, мәктәпкә жіберді, алар өлділер. Нинди зор хәсрәт, нинди зор қайғы. Ләкин қай бір вақытны, шушы қайғыны да, хәсрәтні да Аллах Тәаланың дини білән, шушы ғилім білән тынышландырып була. Нишек? Бір кішінің баласы өлсе, Аллах Тәала айтыр екен, фәрештәләргә нәрсә булды? Менә фәлән баланың жанын алдық. Бәндә нәрсә дейді? Менің қолым нәрсә дейді? Бәндә инна лиллахи ва инна илейхи раджиун. И Раббым, беруші да өзің, алушы да өзің. Барыбызда біз Аллах Тәаланікі, барыбызда Аллах хuzuruna қайташақ деп әйтті, сабыр етті. Әйтігіз ол бәндәге, аны да баласын да жәннәткә кіртіп, шушы жәннәттә мақтау исімі білән аларға печатланыр екен. Мен мұны бош қына сөйлемеймін, өзімнің де бір ұлым өлді. Бір ұлым өлді де шуны сөйлеп, уағызымды тамамлайым. Әлі 5 айлық қына, 4 қыздан соң 5-ші малай болды. Нешік сейіні шәтейініге? 4 қыз, анарсың 5-ші малай. Малай бір неде ауыртмеші, нетмеші, бір салқын тедірілді, 23 күн дегенде өлді. 5 айда. Өлді шул баланы. Хатта жуған вақытта да жуышылар айталар, қарамағыз көз тиересіз деп, шундай матур еді, субханалла. Қазір Затырға барабыз, Сәлеман Хазірет білән Петровский зиратына Затырға барабыз, баланы көмдікті, меңа бір шейх шалтырата, Мәккәден бір ұстазым шалтырата. Хазірет, сені тәбіреклейм, сен бақытлы кіші деймін айта. Әлі мен ол вақытында 98-ші жылына яғаңына мүфти болған едім. Или бала туғанын ишітіп тәбіреклемейкен бұл мені, или же мүфти болғанға тәбіреклемейкен. Ғарапша айтам, шейх, сен, может, что-то перепутал? Сен саташасыңдар, мен зираттан қайтып келем, баламны көміп қайтып келем. Yok, мен саташмайым. Хазірет, сен бейт бақытлы кіші. Қиямет күнінде жәннат ишік алдында шушы бала бастырыр. Фаришталар айтырлар екен, кір, жәннатқа кір, сен бір неде гүнах ішлемедің. Не совершил греха, ты как ангел, сен как голубь белый, чистый. Кір, жәннатқа кір деп еді, бала айтыр екен, жоқ, мен кірмем, әтиянимні кіртмеші, кірмем деп өтір.
Әле үзебезгә менә алдын китте. Бала, менә бу балалар иншалла шаһидләр. Әти-әниләре әгәр дә сабыр итсә Аллаһдан дип белсә, һәм дә шушы балаларга дуа кылып үзләренә сабырлык сораса, алар тагы да аларак дәрәҗәгә җитәләр. Аллаһ Тәала аларның тагы да мәртәбәләрен арттыра иншалла. Шуның өчен мөхтәрәм газиз кардәшләр, мөселман кеше бер нәрсәгә дә борчылырга тиеш түгел. Әлхәмдүлиллаһ, ма ша Аллаһу кана ва ма лам яша лам якун дибез. Аллаһ Тәгалә теләгән нәрсә була, Аллаһ Тәгалә теләмәгән нәрсә булмый. Тәвәккәл кылдык. Менә әлхәмдүлиллаһ, нинди бәхетле кешеләр без. Ана Төркиядә булсын, кайбер гарәп илләрендә булсын, мәчетләр ябык, кертмиләр. Ни тарбих укый алмадылар, ни гаеткә килә алмадылар. Ә без монда хәтта дистанциядә юк, рәхәтләнеп утырабыз. Мин монда Бишбалтада укыдым, күп вакытны Кояшлыда укыдым. Шушы бер айда беркемдә әлхәмдүлиллаһ шушы ковид белән чирләмәде. Аллаһ Тәгалә саклый. Дөрес, маскасында кирәк, перчаткасында кирәк, кулларында жуырга кирәк. Ләкин аннан алдын Бисмиллаһилләзи ла ядурру мa'асмиһи шайъун фил арзи ва ла фис сама ва хува самиъул алим. Аллаһ Тәгаләнең исеме белән башлыйм. Аллаһның исеме белән башласам, миңа бер нинди зарар тими, ни җирдә, ни күктә, ни суда. Начинаю именем Всевышнего, если я начну его именем, уповаюсь на него, то мне не придет никакой вред, никакая зараза. Он Всевышний, он слышащий, он видящий. Аллаһ Тәгалә күрүче һәм ишетүче. Шуның өчен мөхтәрәм азиз кардәшләр, без бик бәхетле кешеләр. Ай буена ураза тоттык. Әлхәмдүлиллаһ, менә бүген гаит шатлыгына ирештек. Әнә мәчетебездә урын юк утырырга. Казаныбызда 80-га якын мәчет бар, Татарстаныбызда 1500 мәчет бар. Инде дин бетте дигән кешеләр үзләре беттеләр, ә динебез бетмәде. Аллаһ Тәгаләнең дине, Аллаһ Тәгалә әйтте: "Юридуна ан ютфи'у нураллаһи би афвахихим, валлаһу мутимму нурихи, валау карихал мушрикун, валау карихал кафирун." Аллаһ Тәгаләнең динен, шәмне иреп сүндергә шикелле кафирләр сүндерәсе килгәннәр иде. Ләкин Аллаһ Тәгалә үз нурын үзе саклый. Аллаһ Тәгалә үзенең китабын, үзенең динен, үзенең нурын Аллаһ Тәгалә үзе саклый, күп меңләп кафирләр каршы булсалар да. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин, шушы бәхеткә ирештек. Мөхтәрәм азиз кардәшләр, әле безнең тагы да сөйләр идек, ләкин үзебезнең регламент бар. Вәгъдә иттек, сәгать 6-дан 7:30-га кадәр вагыз була дип, артык сөйләп булмый, чөнки һәрберебезнең дә кайтасыбыз бар, гаиләләребез көтә. Хәзер иншалла хутба укыйбыз.